Иншалла, берничә көн без инде график буенча алып барабыз, сөйләшербез уразаның мәгънәсе турында. Чөнки күпчелек бүгенге көндә мөселманнар ураза дип әйткәч, күз алдына нәрсәне китерә? Ураза гыйбадәте күп вакытта ул безнең нәрсә ризык ва ишемлектән тыелу. Әгәр дә кеше таң беленгәннән алып, кояш байыганчыга кадәр ашамый, эчмей, җинси мөнәсәбәттән тыела икән, әлбәттә гыйбадәт нияте белән ул мин уразада ди. Һәм күп кеше ураза гыйбадәтен шушы ашау, эчүдән тыелу белән генә шикли. Аның пониманиесе, аңлавы ураза гыйбадәтенең шушы ризык ва ишемлектән тыелу белән генә шикләнеп кала. Ләкин асылда, менә без иншалла берничә дәрес сөйләшербез, уразаның төп мәгънәсе, урыслар әйтәләр бит, зри в корень диләр, копай глубже диләр. Уразаның төп мәгънәсе ашау ишүдән тыелу гына түгел. Иншалла без аңа дәлилләр дә китерербез. Уразаның төп мәгънәсе Аллаһ Тәгалә безне тәрбияли, ул мәдрәсә. Һәм шушы бер ай дәврендә Аллаһ Тәгалә безне тәрбияли, карагыз, хәтта халал булган ипидән тыеп, хәтта чиста булган судан тыеп. Әгәр дә мин сезнең каршыгызда бер кисәк ипи алып чыгып, әле акшам алдыннан җәмәгать менә бу ипи харам дип әйтсәм, кемдер мәзәксенеп карар. Ничек инде ипи харам булсын? Ипи харам. Кояш байыганчы. Бер кичкенә генә тустаган суны күтәреп, җәмәгать, валлаһи бу харам дип әйтсәм, кемдер сәерсенеп куйыр. Ничек инде су харам? Суда харам, ипи дә харам. Кашан? Рамазанның көндезендә. Муқим булган, сәфәрдә булмаган, сәламәт булган, балиq булган, акыллы булган мөселман һәм мөслимәгә нәрсә? Ул харам булып тора. Ләкин кояш баю белән, азан әйтелү белән ипи дә халалга әйләнә, суда халалга әйләнә. Шулай бит. Һәм менә монда хикмәт, Аллаһ Тәгалә безне хәтта, урысча әйткәндә, даже халал булган ипидән тыеп, хәтта чиста булган судан тыеп, ул безне ниндидер башка бер максат белән тәрбияли. Бу ипидән генә түгел, бу су турында гына сүз бармый. Менә шушы уразаның хикмәте, җәмәгать, ул да булса безнең нәфесләребезне тәрбияләү. Аллаһы Тәгалә ул безнең нәфес дигән шушы ишебездәге затыбыз дип әйтәбез минданы, безнең кеше затының бер өлеше дип әйтәбезме, шушы нәфесләребезне тәрбияли, хәтта ипи һәм судан безне мәхрүм итә. Кай вакыт бигрәк тә җәй чорларында төрле авылларга, төрле шәһәрләргә вагаз белән баргач, менә ярты сәгать кала акшамга, димәк 17 сәгать артта калган. Хәтерлисез, әле берничә ел элек кенә 17 сәгать ураза тоттык, шулай бит. 30 градус исселәрдә. Каядыр әле 40-50-се дә булырга мөмкин җылы якларда. Анда инде алай ук түгел, 18 сәгать булмый, әзрәк кыскараганда. Мәсәлән, шул ук Мәккәдә, Мәдинәдә. Һәм шунда еш кына шундый шаярып, елмайып сорау бирә идем әби бабайларга. Ураза тоту җиңелме, юкмы, бик авыр түгелме дип. Алар бит инде 17 сәгатьне тоткан, менә ярты сәгатьтән авыз ачалар. Алар шулай бер-берсенә карыйлар да, "Юк, хәзрәт, бер авырлыгы да юк." Безнең халык шундый бит инде ул. Нитмей, күрсәтмей. "Юк, хәзрәт, бер авырлыгы да юк уразаның, рәхәтләнеп тотабыз." Әлхәмдүлилләh, ураза тоткан һәркем белә, Аллаһ Тәгалә ярдәмен бирә. Шулаймы? Менә ураза булмаган көнне буе ашамыйча йөреп кара. Башың авырта башлый, ашказаның быгырдый башлый, хатынга да шу килә, балага да шу килә. Чөнки бу ураза түгел, ураза да алай түгел.
Хатта җәмәгать нәфил уразасы белән Рамазан уразасының айырмасы бармы? Әлбәттә бар. Рамазан уразасы җиңелрәк. Чөнки ул аның мөхит. Шайтаннар богауланган. Җәмәгать белән мөселманнар ураза тота. Теге дә ураза, бу да ураза, син дә ураза. Күпкә җиңел. Кай вакыт хатта Рамазанның уразасы бетеп 6 көн Шәввал тотуда мәшәкатьле булып чыга. Мәшәкатьлерәк. Шул 6 көн, менә бу 30 көнгә карый. Шуңа күрә Аллаһ ярдәм бирә. Ләкин ураза тотуның бер авырлыгы да юк дигән шул апа-абыйларга, әби-бабайларга мин кай вакыт елмаеп, шаярып сорау бирәм. Ураза тоту шул кадәр җиңел булгач, нигә көн сайын тотмыйсыз? Нигә Рамазанда гына тотасыз? Мәсәлән, сөйкле пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям нәрсә дигән? Рамазан уразасыннан кала, беренче урында Рамазан, аннан да изге ураза юк. Ләкин изге Рамазанның уразасыннан кала иң изге ураза нинди диде? Кемнең уразасы диде? Дауд уразасы диде. Дауд алейхиссалам бер көн ураза тоткан, бер көн авыз ачкан. Гомер буе. Через день он постился. Гомер буе. Безнең арабызда бармы шундый кешеләр? Көн аралаш ураза тота торган. Гомер буе. Кай вакыт безгә дүшәмбе атна кич, понедельник, четверыкта уразага керү шул кадәр мәшәкатьле. То хатын гаепле берәр тәмне бер пешереп куя. То кунагын килә, то тегесе, то бусы. Шулай бит. Шуңа күрә даими рәвештә дүшәмбе атна кич, 13, 14, 15 тулы ай төннәренең көндезләрендә уразаларны калдырмыйча тотып баручылар күп түгел, кызганыч. Шуңа күрә ураза тоту җиңелме дигән җиңел дибез. Ә җиңел булгач ник көн сайын тотмыйбыз? Нигә көн аралаш тотмыйбыз? Әгәр дә бик җиңел булса, без аны тотар идек. Савабын беләбез. Димәк, без нинди фикергә киләбез? Нинди нәтиҗәгә? Ураза тотуның димәк мәшәкате бар. Димәк, аның ниндидер авырлыгы бар. Икенче сорау. Ураза тотуның мәшәкате нәрсәдә? Нигә ураза тоту авыр? Нигә бөтен кеше ураза тотмый? Хәтта әле 1-2 көн элек хәзрәтләр белән киңәшләшеп утырдык. Ел сайын шулай. Рамазан ае якын айыр алдыннан тотыналар безгә шалтыратырга. Менә алып бетмәгән системаларым калган иде. Менә казаты бетермәгән укулларым калган иде. Менә шушы вакытка сәфәрем бар иде җылы якка. Нишлим микән, каза кылыйм микән, тотыйм микән? Рамазан килде, булды, бетте. Системаңны кичектер башка вакытка ал. Алдан алып бетер. Укулларыңны алдан ал яки арттан ал, килеп терәлмәсә, килеп терәлсә Аллаһ та әйтә. Санап барда каза кылырсың ди. Шулай бит. Шуңа күрә нәрсә? Хәтта үзебезнең татарлар арасында Рамазанның уразасын тотмас өчен дә 1000 хәйлә уйлап табучылар бар. Димәк, уразаның мәшәкате бар. Ләкин нәрсәдә аның мәшәкате? Нигә авыр ураза тоту? Әгәр дә башка изге гыйбадәтләрне алсак, мисал итеп, ул гыйбадәтләрнең асылы нинди? Без анда нидер эшләргә тиеш? Мәсәлән, иртәнге намаз нигә мәшәкатьле? Йокыңны үзеп, син гәүдәңне күтәрергә тиеш. Безнең укытучы әйтә иде, остаз. Иң көчле ират 200, 300, 400 килограмм штанга күтәрүче түгел ди. Иң көчле ират җылы юрганын күтәрүче ди, иртәнге намазга дип әйтә. Кай вакыт аның штангасын да күтәрәләр, ә юрганны күтәрә алмыйлар. Шушы юрганны күтәреп, салкын су кай вакыт кемдәдер булмаска мөмкин җылы су, салкын су белән тахарат ала. Кемдер әлхәмдүлиллә иендә укымый, җәмәгать белән укый. Нидер эшләргә кирәк. Ул нидер эшләү аңа мәшәкать булып тора. Шуңа күрә аның савабы да күп. Әгәр дә бер кеше мәчет салыйм дисә, ул нишләргә тиеш? Ул нәрсәдер эшләргә тиеш. Ул акчасын эзләргә тиеш, проект ясатырга тиеш. Ул җирнең артыннан йөрергә тиеш. Әллә ничә ел ул үзен нишләтә? Мәшәкатькә шумдыра. Шуңа күрә аның савабы да күп. Димәк, мәчет салыйм дисәң, нидер эшләргә кирәк. Садака бирим дисәң, шулай ук нидер эшләргә кирәк. Хаҗга барыйм дисәң, акча җыясың. Әйберләреңне җыясың, сәфәргә чыгып китәсең. Төрле мәшәкатьләр, төрле көтүләр, башкалар нидер эшләргә кирәк. Ә уразада, карагыз, уразаның нигезе, в чем основа поста? Анда наоборот эшләмәскә кирәк. Шулаймы? Уразада
гадәттә эшләгән эшеңне эшләмәскә кирәк. Получается, то, что ты привык делать, наоборот, не надо делать. Ашыйсы да юк, җәмәгать, рәхәт. Обедта ашыйсы юк. Завтракта ашыйсы юк, иртән торгач. Хатын кызга шул кадәр рәхәт. Ирен ашатасы юк. Кич белән ифтарга барыр әле Алтан мәчетенә. Күбрәк ашаса, сәхәрдә дә бик ашамас. Шуңа күрә нәрсә? Бер караганда, уйлап карагыз. Ураза теге гамәлләр белән чагыштырганда киресенчә, все наоборот. Монда нәрсәдер эшләргә кирәк, а монда наоборот эшләмәскә кирәк. Ләкин мәшәкать, ни өчен мәшәкать? Менә бөтен әйбер кайта нәфескә. Нәфес. Аны кайбер китапларда җан дип әйтәләр. Ул җан түгел, җан башка. Дух, душа түгел ул. Аны душа дип әйтәләр. Аны күбрәк психологлар әйткән менә бу эго. Мое большое я. Аллаһы Тәгалә һәрбер кешенең эченә салган шушы программаны. Программа, нәфес. Менә ул мин, нәфес. Нәфс это я сам була русча әйткәндә. Менә минем ишемдә утыра минем, мин. Олы хәрефләр белән мин дип язып куябыз. Менә ул минем утыра. Бу программа. Аллаһы Тәгалә менә шушы минне һәрберебезгә салган. Бөтен кешедә дә нәфес бар. Аны татарча нәпсе дип әйтәләр әле. Ой, бу нәпселе кеше диләр. Шулай бит. Нәрсә ул нәфес? Нәфес это сбор страстей и желаний. Адәм баласының эчендә утырган шахватлар һәм төрле теләкләр җыелмасы. Җыелган ул шунда. Менә бу нәфес дип атала. Һәм бу нинди страсть, нинди шахват, нинди теләк? Нәфес һәр вакыт рәхәтне ярата. Бер нәфес тә михнәт яратмый. Аның ул программа, ул михнәт ярата алмый. Аллаһы Тәгалә рәхәт ярата торган. Һәм аңа һәр вакыт рәхәт кирәк, рәхәт. Ләкин бер кашанда нәфес бу рәхәтне алсам, аның нәтиҗәсе нинди булыр? Ул аны бер кашанда уйламый. Ул бер кашанда уйламый. Урласам, җиңел генә алдым, ә мине төрмәгә утыртырга мөмкиннәр. Ансы нәфеснең проблемасы түгел. Әгәр дә мин зина кылсам, минем гаиләм җимерелә, тегесе була, аңа ул проблема түгел. Шуңа күрә нәфеснең һәрбер эше нәрсә? Адәм баласы тормышында нинди генә эш эшләмәсен, нинди генә хәрәкәт кылмасын, нәфес үзенә алырга тиеш. Вот в каждом из нас, дорогие братья, сидит вот этот нәфс, мое большое я. И задача большого я, что бы человек ни делал, что бы человек в жизни не совершал, у него один вопрос: а что мне за это будет? Что я за это возьму? Это страсть. Это наши желания, похоть, даже можно сказать. И нефс его никогда не интересует последствия этих дел. К чему приведет? Может, у него семья распадет, может, у него бизнес закончится, могут его убить за это, посадить. Ему это не важно. Нефс об этом не... Разум об этом должен думать. А нефс, он всегда думает, что мне за это будет. Что мне за это будет. Поэтому нефс, он предрасположен к страстям, к желаниям. Какие страсти? Страсти бывают разные. И из них бывают материальные страсти, физические страсти. Об этом Всевышний сказал в суратуль Имран. Семейство Аль-Имрана, 14 аят. Аллах сказал: «Зуйина линнаси хуббу шахават». Приукрашено. Аллах Тааля говорит, приукрашено. Может быть, на самом деле это не так красиво. Может быть, это не так прекрасно, но Аллах Тааля приукрасил. Она приукрашена для людей. Что? Любовь к страстям. Любовь к страстям. Какие страсти? На первом месте минан ниса. Женщины. Ну, женщины, они всегда на первом месте. Да? Любовь к страстям. Это касается мужчин. Вальбанин. К детям. Дети — это тоже страсть. Это тоже нефс. Посмотрите, столько людей совершают злодеяния ради своих детей. Столько людей, они отказываются совершать намаз ради детей. Столько владельцев спиртных магазинов, они не могут отказаться от этого бизнеса, потому что они это для детей своих делают.
то есть якобы. Поэтому женщины, дети, кантары золота и серебра, золото, серебро, то есть имущество, доллар, евро, деньги. Люди теряют рассудок. Ладно, дальше, раньше это чистое золото было, они видели золото и теряли рассудок. А сегодня это банкноты, принтердан шығарылған цветной қағаз. Бүгін бар, ертеге жоқ ол, но и все, теряют рассудок. Поэтому эта страсть была приукрашена для нас. Вальхайлиль мусауама. Быстрые кони. Ну, когда-то кони, сегодня уже, вон там стоят они, наши страсти. Так ведь, мужские. А сейчас уже женщины еще больше нас болеют этой страстью. Это автомобили. Валь-ан'ами, валь-харф. Скотина. То есть у кого сколько скота, у кого сколько верблюдов, сколько баранов, сколько коров и так далее, и так далее. Валь-харф. Нива. То есть их пашня, их территории, сколько. Да. И Аллах сказал: «Залика матауль хаяти дунья». И все это что? Это есть хаяту дунья, это мирская жизнь. И это мирская жизнь. Это страсти, дорогие братья, материальные. А есть еще страсти духовные. Их невозможно показать, но это тоже страсть. Были монахи, которых женщины не интересовали. Если бы их интересовали женщины, они бы не отказались от семьи. Ну, еще до ислама, мы знаем, да? Искренние монахи были. Об этом хадисы приходят, в аятах это все есть. Они бросили золото, серебро. Материальные страсти их не волновали. Но это не значит, что у них нет нафса. А таких людей постигали обычно что? Духовные страсти. Как, например, человек день и ночь поклоняется, и потихоньку шайтан приходит к нему, к его нафсу и говорит: слушай, а ты такой богобоязненный, оказывается. Наверное, на этой земле нет таких искренних людей, кроме тебя. Ты один остался. Он такой: да ладно, один. Ну, сначала он сопротивляется, так же, как сопротивляется женщинам, страстям, другим, да? Но потихоньку он начинает в это верить. Потихоньку он начинает думать, что его мольба, анын кылган дугасы, это самая лучшая мольба на этой земле. И в них появляется что? Аль-ауджаб. То есть, когда человек начинает восхищаться самим собой. Он думает, что он самый святой, что самый лучший. Поэтому вот эти духовные страсти, которые поражают сердца людей, это высокомерие, духовная страсть, это тщеславие, самообольщение, и таких страстей также много. Вот поэтому, дорогие братья, в чем заключается основа поста? Почему мы с этого начали, к этому вернулись? Почему тяжело поститься? Почему даже те, которые говорят, так легко нам поститься, почему они не постятся через день? Пускай постятся. Нет. У поста есть свои трудности. Какие трудности? Нафс всегда хочет есть. Нормальный нафс, он никогда не хочет быть голодным. Нафс хочет пить. Даже он не думает, что ему пить, что ему есть, халяль, не халяль, ему не важно. Это иман наш, это богобоязненность регулирует вот эти моменты действия. Это халяль, это не халяль. И вот смотрите, когда Всевышний говорит: «Шахру Рамадан аллади унзиля фихил Кур'ан», месяц Рамадан, где был ниспослан Коран, Аллах говорит: «Фаман шахида минкуму шахра фальясум». И кто из вас был свидетелем месяца Рамадан, увидел месяц, фальясум, поститесь. В другом аяте, еще перед этим аятом, Аллах сказал: «Кутиба алейкумус сиям». Был предписан для вас пост, вы обязаны поститься. А нафс говорит: нет, я не хочу поститься. Ни один нормальный нафс, нормального человека, поститься не хочет. Он хочет есть и пить. И жить, как ему хочется. Но вот здесь иман человека выбирает, чье довольство он возьмет, выберет. Довольство нафса, который говорит: зачем тебе пост? Дурак было бермейн да аш было. Ана холодильник тул ашамнак, аша да рахатланы баша. Да? Или же довольство кого? Создателя. Аллах говорит: не ешь, постись. Нафс говорит: ешь.
не пастись. Человек по мере своего имана, любви к Аллаху, богобоязненности выбирает или довольство нафса, или довольство Аллаха. Вот поэтому в чем трудность поста? Пост – это вызов своему нафсу. Человек говорит: понимаю, нафс, ты хочешь есть и пить, но мой Создатель, мой Господь мне сказал: оставь еду и питье. Поэтому я выбираю его довольство. И у нас происходит что? Конфликт между моим большим «я» и довольством, приказом Всевышнего Аллаха. Поэтому каждый выбирает, перед кем быть рабом, чьим рабом ему быть. Рабом своего нафса или же рабом его Создателя. И вот именно в этом, дорогие братья, заключается трудность поста. Пост тяжело дается нам, потому что это вызов моему большому «я». Иншаллах, біз енді давам етербіз, шулай.